Сәлем кызлар, малайлар. Сез әкият тыңларга әзерме? Бүген мин сезгә бал корты һәм шипшә турында әкият сөйләячәкмен. Аны барыбызга да таныш Абдулла Алиш язган. Уңайлы итеп утырыгыз, әкиятебезне башлыйбыз. Көннәрдән бер көнне чәчәкләр башлыгы бик зур ярыш үткәрергә булган. Шул турда төрле якка хәбәр салган. Кем бал салырга яхшы савыт әзерлик. Ул савытта бал бердә әшми, бозылмый. Шуңа барлык чәчәктәге балны бирәчәкмен, дигән чәчәкләр башлыгы. Бөҗәкләр көнне-төнне бөлмәгәннәр, барысы да тырышып савыт эшләгәннәр. Бар да үзләре эшләгән савытларны чәчәкләр башлыгына китергәннәр. Менә әйбәт савыт, балны кара салып, дигәннәр. Ә чәчәкләр башлыгы аларны кире бурып җибәргән. Ашыккансыз, бик начар ясагансыз. Мондый савытлар миңа кирәкми, шуңа бал да сезгә эләкми. Шипшә һәм бал корты иң соңгылары булып эшкә керешкәннәр. Беренчелекне алырга өмет иткәннәр. Бал корты көне буе бер туктамый эшли икән. Ерак җирләргә эшеп бара. Аллы-гөлле чәчәкләрдән бал суырып ала. Аны алып кайтып, үзе әзерләгән күзәнәкләргә сала икән. Шипшә дә чәчәкләрдән бал җыйган, ләкин ул бик ялкау булган. Иртән әз генә эшли дә, кояш чыгу белән оясына кереп йоклый икән. Ярыш көне килеп җиткән. Бал корты үзенең балавыздан эшләнгән матур савытын күтәреп очып киткән. Шипшә дә үзенең аннан-моннан эшләгән кәрәзен алып килгән. Чәчәкләр башлыгы кәрәзләргә бал салып караган. Шипшә кәрәзендә бал тормаган, ә бал кортының кәрәзе акмаган, әйбәт булган. Тырышканнар, күп көч салганнар, менә дигән кәрәз эшләп чыгарганнар. Шуңа бал кортларыннан теләсә нинди чәчәктән, теләсә никадәр бал җыярга рөхсәт бирәм, дигән чәчәкләр башлыгы. Шул көннән башлап бал кортлары чәчәктән бал ташый башлаганнар. Ә шипшәләр ялкаулыклары аркасында хурлыкка калганнар. Менә шулай, дусларым, бүген дә бал кортлары тәмле бал җыюын дәвам итәләр. Һәм тырыш кешеләргә юкка гына бал корты кебек эшчән димиләр бит. Ә бүгенгә мин сезнең белән саубуллашам. Сау булыгыз!